20 saat 30 минут эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. Фидакар хезмәт итүчеләргә дәүләт бүләкләре. Иң булган, иң тырыш халкыбызның арасыннан сайланып алганнар, сез иң булганнар дигән исемне. Казан Кремлендәге тантанада Фәйрүзә Мәҗитова булды. Быел Татарстанда 22 тапкыр йөрәк күчереп утыртканнар. Икенче туган көнем хәзер бар дигән сүз. Тагы да шул ук Аллага шөкер исән калдым. Яңа йөрәкле кешеләр һәм алтын куллы табиблар белән Алия Хәйретдинова аралашып кайтты. Халык сәнгать һөнәрләрен саклау һәм аларга үсәргә мөмкинлек бирү шарт. Бүген шундый хезмәтләрне реестрга кертү буенча утырыш үтте. Техника инде бик безнең хәзер алга киреп китте. Ләкин менә шуңар күрә без теге кул сәнгатен карыйбыз. Эшләнмәләрне нинди таләпләр буенча стайда балалар? Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Bir otnadan халыклар бердәмлеге аннары Татарстан Конституциясе көне билгеләп үтеләчәк. Бәйрәмнәр алдыннан күптәнге гадәт буенча республикада дәүләт бүләкләре тапшыралар. Бүген Туп сараена 51 якташыбыз чакырылу иде. Аларга мактаулы исемнәр, орден, медальләр, рәхмәт хатларын Фәрит Мөхәммәтшин тапшырды. Залда халык җырларын башкарып Россия рекорды куйган артист илнең яңа төбәкләренә барып, балалар давалаган табиб та бер-берсен 35 ел узгач шушы тантанада очратучылар да бар иде. Бүләкләр хуҗаларын көтә, чәчәк бәйләмнәре әзерләнгән, кунаклар тантанага җыела. Казан Кремленең Туп сараенда иртә бәйрәм вакытында башланды. Государственного совета Республики Татарстан Фарид Хайрулович Мухаммедшин. Парламент рәисен зал алкышлап каршылады. Фәрит Мөхәммәтшин аларны үзе һәм Татарстан рәисе исеменнән дәүләт бүләкләренә лаек булулары белән котлады. Казан Кремлендә иң булган, иң тырыш халкыбызның арасыннан сайланып алганнар, сез иң булганнар дигән исемне. Аны аларга бүген рәхмәт сүзен әйтеп, уңышлар теләп, дәүләт бүләкләрен, Россия бүләкләрен сезгә тапшырам. Мин бик бәхетле кеше дип саныйм үземне бүген менә шулай сезнең белән очрашуга. Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе Бакиров Марсель Хайрнат улы бүләкләрде. Иң беренче бүләкне галим, фольклорчы, КФУның филология, мәдәният-ара багланышлар институтының өлкән фәнни хезмәткәре Марсель Бакировка тапшырдылар. Аңа тиздән 90 яшь тула, гомере буе университетта студентлар укыта. 83 ел вакытым минем университетта үтте, Алма-Матерда үтте. Алар миңа укыту өчен тиешле шартлар тудырдылар. Шуның өчен нәрсә дип әйтәсем килә, университет җитәкчелегенә шулай ук зур рәхмәтемне белдерәм. Әлмәт балалар хастаханәсендә бүлек мөдире Кирилл Булатовка Россия президентының рәхмәт хатын тапшыралар. Ул берничә тапкыр Лисичанскийга барып 5 ай буе балаларны дәвалый. Төрле шартларда эшләргә туры килә. Там сложность в том, что нет полностью организации. Анда эшләүнең авырлыгы шунда, әле тормыш җайлана гына, барысы да торгызыла, шуңа күрә һәр проблеманы тиз арада хәл итәргә туры килде. Әлбәттә, андагы шартларны бездәге белән чагыштырып булмый. Мин мондай бүләк алырмын дип уйламаганда идем. Ватан алдындагы казанышлары өчен 2нче дәрәҗәдәге орден медаленә Полиметалл Инвест НК оешмасы директоры лаек булды. Аның өчен икеләтә бәйрәм. Ул залда бергә хезмәт иткән иптәшен очрата. Ул композитор, продюсер, Татарстан кинематографистлары берлеге әгъзасы Марат Әхмәтшин. Алар соңгы тапкыр армиядә 88нче елда күрешкән була. Икеләтә безгә шатлык, чөнки без әйтәбез, Валер белән 35 ел күрешмәдек. Шуңа күрә шок катарлык әйбер булды ул безнең өчен. Без әле дә менә ышана алмыйбыз ул вакыйгага. Җәмгыятьтә шау-шу уяткан җинаять эшләрен караучы Татарстанның югары суды хөкемдары Марсель Фәхриев республика алдындагы казанышлары өчен орден медаленә лаек булды. Шундый ук бүләкне бүген Татарстанның халык артисты Мирсәет Сунгатуллинга да тапшыралар. Ул иң күп татар җырларын дискка яздырып рекорд куйган шәхес. 2016 елда 205 композиция туплаган. Аларны тыңлап чыгу өчен 14 сәгать вакыт кирәк булыр иде. Бу безнең шушы үзебезнең иҗатыбызны шулай яхшы итеп үзебезнең халык каршында
Татарстаныбызда яшәүче халыкларга һәм башка илләрдә яшәүче халыкларга тырышып, үзебезнең шушы моңыбызны, җырыбызны җиткереп, аларга әз генә булса да безнең шушы моңыбыз, җырыбыз дәрт бирсә, көч бирсә эшләрендә без бик шат булырбыз, бик бәхетле булырбыз. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Чаян журналы мөхәррире, юмор остасы Алмаз Хәмзин фидакар хезмәт өчен медаленә лаек булды. Аңа бу бүләк күп кырлы эшчәнлеге өчен тапшырыла. Бик каты эшләп ташлаганмын икән бит. Менә шуның өчен фидакар хезмәт өчен бүләк тапшырабыз диделәр. Татарстанның ат казанган матбугат хезмәткәре исеменә Ватан Татарстан газетасыннан хезмәттәшебез Сәрия Мифтахова лаек булды. Татарның төп басмасы Ватан Татарстан газетасында эшләвем белән горурланам. Журналистикада бүген эшләү җиңел түгел. Ни өчен дигәндә, җәһәт булырга кирәк, оперативлык сорала. Кемнәр тырыш, үҗәт менә шулар гына алга бара дип әйтәсем килә. Мөгаллимнәр, табиблар, инженерлар 51 кеше өчен бүгенге тантана гомерлек истәлек булыр. Аның турында шушы күмәк, күркәм фотода искәртеп торачак. Фәризә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Атна башыннан республикада кеше үлеменә китергән 5 юл хәрәкәте теркәлде. Аларның 3-се сишәмбе, иң күп кар төшкән һәм юлларда бозлавык булган көндә килеп чыга. Бүген дә Лениногорск районының Иске Писмен авылы янындагы юл хәрәкәтендә бер кеше һәлак булды. Volkswagen машинасы каршы якка чыгып, Hyundai Solaris автомобиле белән бәрелешкән, нәтиҗәдә Hyundai белән идарә итүче һәлак була. Volkswagen йөртүче тән җәрәхәтләре алган. Кичә Кукмара районында 56 яшьлек җәяүлене йөк машинасы бәрдергән иде. Ул караңгы вакытта юл буеннан барган, киемендә яктылык кайтарткыч элементларда булмый. Ират шунда ук һәлак була. ЮХИДИ хезмәткәрләре юлга чыкканда һава торышын исәпкә алырга һәм әлбәттә сак булырга киңәш итә. Бүген Татарстан рәисенең яңа указы чыкты. Ул айрым бер категория хәрбиләргә бер тапкыр өстәмә түләү турында бу елның 31 августыннан соң контракт төзеп, хәрби хезмәткә киткән Россия гражданнарына 305 мең сум акча түләнәчәк. Акчаны мобилизация буенча чакырылып, 31 августтан соң контракт төзегән яки хәрби хезмәткә чакырылып, шушы ук датадан соң Татарстандагы хәрби комиссариатлардан яки безнең республикада урнашкан хәрби частьләрдән контракт төзеп китүчеләр алачак. Указ бүгеннән үз көченә керә һәм 31 декабрьгә кадәр гамәлдә булачак. Бу махсус хәрби операциядә катнашучыларга өстәмә социаль ярдәм чарасы. Татарстанда МКДЦ табиблары быел 22-нче тапкыр йөрәк күчереп утыртты. Ел ахырына кадәр тагын 3 шундый операция ясарга җыйналар. Бу узган ел белән чагыштырганда 3 тапкырга күбрәк дигән сүз. Татарстанда беренче йөрәк трансплантациясе моннан 12 ел элек булды. Бүген безнең республика әлеге тармакта Россиядә иң күп операция ясаучы 5 төбәк исемлегенә дә керә. Катлаулы операциягә алынучы табиблар, аларның яңа йөрәкле пациентлары турында Валия Хайретдинова. Динар Мифтахов өчен МКДЦ табиблары үз эшенең остасы гына түгел, хәзер туганнары кебек якыннар. Бер ел элек шушы бригада һәм аларның хезмәттәшләре аңа яңа йөрәк күчереп утырткан. Йөрәкнең функциясе эшләмәгәчтен бөтен организм отказ бирә башлый, аяклар бик каты шышты, отеклар булды, битләр, куллар шыша башлады, йоклап булмый, җиреп булмыйдыр, утырып булмыйдыр. Биектаудан 33 яшьлек Динарга йөрәге дөрес эшләмәү нәтиҗәсендә кан әйләнеше начарланган дигән диагноз куялар. Ашыгыч рәвештә башка орган күчереп утыртырга кирәк була. Икенче туган көнем хәзер бар дигән сүз, операциягә хәтле булганга караганда әйбәт үземне, җирим, отекларым бетте. Трансплантация медицинада иң катлаулы операция булып санала. Аны башкарып чыгар өчен МКДЦда бер юлы 15 белгеч җәлеп ителә. Иң авыры кешегә туры килгән йөрәк табу. Быел 22 донор булган. Ел азагына кадәр тагын 3 операция ясарга планлаштыралар. МКДЦ Идел буе округында йөрәк күчереп утырту буенча беренче урында тора. Во-первых, не было стажировок, во-вторых, 2007 елга кадәр без нык артта идек, чөнки чит ил табиблары тәҗрибәсе белән танышу юк, җиһазландыру түбән дәрәҗәдә иде. Барысында сәламәтлек илкүләм проекты үзгәртте. Безнең хастаханә чит ил клиникасыннан аерылмый. Ничем не будем уступать. Йөрәкне күчереп утыртканнан соң Татарстанда дистә ел эчендә исән калучылар саны 75-80% тәшкил итә. Бу бик зур күрсәткеч. Дөньяда ул 56%. Табиблар әйтүенчә, республикадагы өлкән яшьтәге кешеләрнең 9%-ында йөрәк авыруы бар. В листе ожидания порядка 40-45 пациентов. Хәзерге вакытта Татарстанда трансплантациягә чиратта 45 кеше тора. Республиканың үз регистры бар. Анда йөрәк авыруы булган пациентлар теркәлә. Башка дәвалау усуллары ярдәм итми икән, операциягә чиратка басалар.
бар. Йөрәк кан тамырлары авыруы замана чиренә әйләнде. Димәк, мондый операцияләрнең саны артачак кына. Количество этих операций уменьшаться не будет. Йөрәк трансплантациясе миллион ярым сум тора. Органны күчереп утырту өчен Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы Татарстанга ел сайын 5-6 операциягә генә квота бирә. Калганнарын республика финанслый. Республикада сәламәтлек саклау тармагында трансплантология бар икән, димәк бу төбәк икътисади яктан бик көчле. Бездә ул бар. Һәм киләчәктә мин ышанам, безнең сәламәтлек саклау тармагы илнең иң алдынгысы булачак. Бүген МКДЦ табиблары алдында яңа бурыч тора. Мондай операцияләрне алар чит төбәк пациентлары өчен дә ясый башларга җыена. Алия Хайретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Элекеге милли китапхана урнашкан Ушкова йортында кунакхана һәм 3 кафе ачарга телиләр. Ни өчен Казандагы федераль әһәмияткә ия тарих һәм архитектура һәйкәлен төзекләндерү барышында Крым йортына әйләндерергә планлаштырганнарын Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Татарстан рәисе бүген Иранның икътисад министры урынбасары Мөхәммәд Җавад Шарифзада белән очрашты. Ул безгә эшлекле сәфәр белән килгән максатлары Казанда Иран банкы бүлекчәсе офисын ачу. Рөстәм Миннеханов әйткәнчә, әлеге проект ике яклы багланышларның бер үрнәге булып тора. Татарстан аларны җәелдерүгә зур игътибар бирә, кискен мәсьәләләрне хәл иткәндә уртак фикерләр бар. Бүген дөнья Газа секторында кризис белән очрашты. Безнең лидерлар даими элемтәдә дә тора. Иранның Шанхай хезмәттәшлек оешмасының тулы әгъзасы булуы да сөендерә дип искәртте Татарстан рәисе. Әлеге республиканың Казанда генераль консуллыгы булу да багланышларны ныгытырга ярдәм итә. Россия белән Иран арасында товар әйләнеше 15% арткан. Нам очень приятно, что президент Ирана, господин Ибрахим Раиси, совершил визит в нашу республику. И мы имели возможность с ним встречаться в рамках нашего визита в Мешхеде. И, конечно же, мы искренне признательны президенту Ирана за его внимание к нашей республике и вопросам сотрудничества. У нас налажен очень хороший диалог как со столицей, так и с многими иранскими провинциями. Казанның Тукай музейында бүген халык сәнгать һөнәрчелеге советының чиратагы утырышы үтте. Монда 11 эшләнмәне карадылар, тарихи әһәмиятен, эшләнешен, технологиясын да тикшерәләр. Берничәсе Татарстанның халык сәнгать һөнәрчелеге реестрына да кертеләчәк. Бу исә борынгы кәсеп белән шөгыльләнүчеләргә яңа мөмкинлек ача. Алар дәүләт ярдәме ала алачак. Моның өчен нинди таләпләр үтәлергә тиеш? Бу хакта Илдар Сафиуллин. Тукай музейында һөнәрчелек эшләнмәләрен тәкъдим итәләр. Фарат Ханбәков үзе ясаган борынгы төрки халыкларының уен коралларыннан үзенчәлекле көй чыгара. Аларны ясау өчен коры, чыдам, нарат агачы һәм ат кылы кирәк ди. Республиканың риваят фольклор ансамбле артистлары ул ясаган уен кораллары белән чыгыш ясый. Уста үз эшләнмәсен халык сәнгать һөнәрчелеге реестрына кертергә тели. Минең основной инструмент ударный. Суга торганда барабан, дүңгер, дәф, байран. Әлфия Нурхәмәтова Аксубайдан тырнак алмалап калфак, изү букчалар чигә реестрга кереп бу хезмәтне тагын да җәелдергә тели. 10 еллар дәвамлап инде киренгәне үзләштерәм аны һәм инде бездә творческая лаборатория ачты Максубайбызда. Шанда да инде кем теләүчеләрне шу техникага мин шат күңел белән өйрәтәм. Халык сәнгать һөнәрчелеге советы утырышына Казан, Ярчаллы, Аксубай, Биектау, Кукмара осталары тегеп, чигеп, тукып, балчыктан әүләп ясаган эшләнмәләр алып килгән. Сәнгать дәрәҗәсенә җиткән шушы кул эшләнмәләрен реестрга кертүне, халыкчанрак итеп әйтсәк, җир йөзендә сирәгәй барган үсемлек һәм хайваннарны кызыл китапка кертүгә тиң. Монда килгән белгечләр әлеге эшләнмәләрнең ни дәрәҗәдә мәдәни мирас һәм тарих ягыннан әһәмиятле булуын карый. Төп шарт аларның бар тик кулдан эшләнүе. С точки зрения народных промыслов, Татарстан сәнгать һөнәрчелеге советы 2013 елда оешкан. Елга 2 мәртәбә җыелып, милли язык кошдай эшләнмәләрне сайлап реестрга кертәләр. Узган елларда 60 һөнәрче һәм 1000-гә якын эшләнмә тупланган була. Совет составында 13 белгеч бар. Алар тарих, сәнәт һәм башка тармаклардан. Техника инде бик безнең хәзер алга кирип китте. Ләкин менә шуңар күрә без теге кул сәнгатен карыйбыз. Кул сәнгатен. Бөтен әйберне хәзер техника аша эшләп була. Ләкин аның теге менә дәрәҗәсе, эстетик дәрәҗәсе, кадере булмый. Аны күздән дә күреп була. Кайсы эшләнгән кул белән
Ақайсы станокта эшләнгән, ниндидер компьютердан 3D белән алынган. Борынгы кәсеп белән шөгыльләнүче осталар нигездә шәхси эшмәкәр яки үз мәшгуль булып теркәлгән. Реестрга кергәч, бер өлеш салымнан азат ителәләр, грантлар оту мөмкинлеге барлыкка килә. Төрле күргәзмәләргә чакыралар. Мәдәни мирасны саклау һәм үстерү өчен республика дәрәҗәсендә эшләр башкарыла. Казанның элеккеге Сум кибетен халык сәнгать һөнәрләре һәм осталары үзәк итәргә җыйналар. Аны октябрь башында Рөстәм Миннеханов караган иде. Анда мастер-класслар үткәрү өчен остаханәләр булдырылачак. Бүгенге утырыштан соң тәкъдим ителгән хезмәтләр буенча беркетмәтселә тиешле таләпләргә туры килгән эшләнмәләрне реестрга кертәчәкләр. Илдар Сафиуллин, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Казанда Идел-Урал археологиясы 7 томлыгын тәкъдим иттеләр. Ул бөтен Россиядан 100дән артык белгечнең фәнни хезмәтен үз иченә ала. Галимнәр Татарстан Фәннәр академиясенә җыелды. Әлеге китаплар татар халкының милли үзенчәлеген саклау дип аталган дәүләт программасы буенча әзерләнгән. Бу эшкә 2016 елда ук алынганнар иде. Идел-Урал археологиясы гасыр ярымлык археологик өйрәнүләрне туплаган басма. Ул шушы чорда ачыкланган бай археологик мәгълүматка академик караш булып тора. Идел-Урал төбәге тарихын шушы казылмаларга таянып тулайым өйрәнергә мөмкинлек бирә диләр. Гөлнар Сайфетдинова дәвам итә. Менә монда мәчет урыны, без аны казып чыгардык. Тирәз юнда менә бу ак таплар, анысы кирпичтән, бәлки таштандыр биналар. Мәчет янында байлар зираты, ханнар зираты дип йөртәбез без аны. Чөнки беренчедән ул нәкъ үзәктә урнашкан, гади кешене үзәктә күммиләр. Археолог Фаяз Хуҗин кулында 5нче том, аның өчен аеруча кадерле. Ул бу басманың җаваплы мөхәррире була. 800дән артык биттә урта гасыр тарихы бәян ителгән. Безнең төбәкләрдә яшәүче кайсы гына халыкны алып карама, фин-угор халыклары, ягъни коми-пермяклар, коми-зыряннар, удмуртлар, марилар, мордвалар һәм төрки халыклардан башкортлар, татарлар, чуашлар һәрберсе үзенең урта гасыр тарихын таба ала менә шушы китаптан. Шуңа күрә кызык та ул. Иң күп яңа мәгълүмат соңгы томлыкка кертелгән. Ул 15-17 гасырны кулашлый һәм татар халкы тарихы белән турыдан-туры бәйле. Чөнки анда Казан ханлыгы, анда Касым ханлыгы, Әстерхан ханлыгы, бу беренчедән Свияга, Свияжскида бит казу эшләр алып бардык соңгы вакытта. Аннан соң без бит үзебез изоляциягә яшәмибез. Фин-угор халыклары бар һәм руслар да бар. Рус шәһәрләренең безнең якларда барлыкка килүе. Тәкъдим итү кичәсенә басманың авторлары, мөхәррирләр, галимнәр чакырылган иде. 2016 елдан башланган эштә Казан, Мәскәү, Уфа, Ижевск, Самара, Саранск, Әстерхан, Сыктывкар, Кировтагы фәнни үзәкләрнең әйдәп баручы археологлары катнаша. Барлыгы 15 төбәктән 58 оешмадан 139 галим җәлеп ителгән. Идел буе һәм Уралдагы археологик эзләнүләр нәтиҗәсендә тупланган материалларның берләштереп фәнни яктан анализ эшләп күрсәтелгән яңа материаллар. Бу формада ул бер вакытта да эшләнелмәгән иде. Айрым өлкәләрдә айрым ширлар буенча мәкаләләр, китаплар чыкканы булды, ләкин менә аларны тулайым берләштереп гомуми бирү мәсьәләсе бу 7 томда хәл ителгән. 150 еллык апарылган эшне үз вакытында 80нче елларда менә тормышка ашырга тырышкан не безнең Альберт Халиков, но булып чыкмады. СССР күләмендә 18 том чыкты 91 елга тикле менә бу археолог эшләр буенча. Без инде мин әйтәм инде безнең Россия күләмендә, мин әйтәр СССР күләмендә без икенчеләр 7 том шундый күп эшләгән эшне чыгарган, оештырып чыгарган безнең регион. 7 томда таш гасырдан алып 18 гасырга чаклы археология мәгълүматы тупланган. Авторы 3-го тома дают очень подробную информацию. 3-нче том авторлары тимер барлыкка килгән дәверне, аның киң кулланыш алуы һәм кеше тормышына ничек йогынты ясауны күрсәтә. Мин үзем өйрәнгән материаллардан чыгып, тимер куллана башлагач гомер озынлыгы 10 елга артып 35 ел булган. Я сам в детстве вырос в селе, я знаю, что такое день урожая.
Вот сегодня у нас как день археологического урожая. Төбәкләрдә аерым археология басмалары чыгарылса да, ил күләмендә шундый монументаль фәнни хезмәт ил өчен әлегә уникаль булып тора. Бу мисалны башкалар да үрнәк итеп алырга тиеш. Чөнки соңгы 20-30 елда археологиядә күп материал тупланды. Алар берләштерелеп киң җәмәгатьчелеккә чыгарылырга тиеш. Они были в библиотеках. Басма 800 дәнәдә бастырылган ул Россия төбәкләрендәге китапханәләргә археология үзәкләре югары уку йортларына куелачак. Чөнки томлыклар гасырлар дәвамында тупланган бай археологик мәгълүматкә академик караш булып тора. Ул Идел Урал төбәге тарихын шушы казылмаларга таянып тулайым өйрәнергә мөмкинлек бирә. Аның электрон вариантын безнең Фәннәр академиясенең археология институты сайтыннан карап була. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүген Татарстанның Яңа гасыр һәм Кырымның милләт телеканаллары хезмәттәшлек алып бару турында килеште. Аларның җитәкчеләре Илшат Әминов белән Лиля Виджатова документка кул куйдылар. Килешү журналистлар өчен стажировка үткәрү, уртак проектларны гамәлгә ашыру, телевизион тапшырулар, видеоматериаллар алмашуны күздә тотачак. Кырым татарлары телеканалы эфирга 2015 елдан чыга. Алар үзләре 20дән артык проект әзерли. Яңалыклар, балалар өчен тапшырулар, күренекле шәхесләр һәм гореф-гадәт турында программалар. Бүгенге Шуда билгеләп үтүләренчә, ике телеканалның да бурычлары бер: телне һәм милли мәдәниятне саклау, халыкларның мирасын киләчәк буынга җиткерү. Килешүне Казанда үтүче Бөтен Россия татар журналистлары форумы барышында имзаладылар. Безнең бу килешүнең төп максаты бергәләп зур проблемаларны хәл итәргә, телне сакларга, милләтне сакларга һәм милләт җәүһәрләрен җыеп, алар киләчәк буыннарга тапшырырга. Әлбәттә, инде без бергәләп эшләсәк, без үзебез дә байыбыз, бер-беребез дә байтабыз. Готовы делиться контентом, передачами. Без тапшырулар белән алмашырга әзер. Балалар өчен проектларыбызда күп, туган телдә фильм һәм мультфильмнар бар. Казандагы хезмәттәшләребез җибәргән материалларга да шат булырбыз. Уртак проектлар турында да уйланырга кирәк. Возможно, запустить какие-то проекты совместные. Бүгенге форум кысаларындагы очрашуда үз теләкләрен белгерделәр безнең төбәкләрдә эшләтелгән журналист коллегалар. Үзләренең сораулары белән килгәннәр. Бергә уртак салып сөйләштек. Учкудук диюгә кем турында сүз барганы аңлашыла, бәхеткә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта дип өстәсәң кушылып җырлыйсы килә башлый. Казанда танылган Ялла төркеменең концерты үтте. Үзбәкстан җырчысы Фәрух Закиров җитәкчелегендәге бу төркемне башкала халкы аеруча үз итә. Менә аншлаг белән узган концертта исбатлады. Ялла быел Шәрык базары халыкара фестивале кысаларында беренче тапкыр Татарстан буйлап гастрольләргә чыкты. Түбән Кама, Яршаллы, Әлмәткә бардылар. Аларның тәэсирләре, залдагы мөхит, Фәрүзә Мәҗитова материалында. Казанда концерт башланырга 5 минут кала Ялла төркеме солисты Фәрух Закиров сәхнә артында татар көйләрен суза һәм Татарстанга карата җылы мөнәсәбәтен белдерә. В Татарстане концерты как-то особенно проходят. Безнең концертлар Татарстанда аеруча үзенчәлекле, җылы уза. Күз алдына китерегез, зал тулы халык, яратып каршылыйлар. Уңай энергетика, шуңа күрә без Татарстанга килергә яратабыз. Аплодируют, прям видим добрые глаза. Бу сүзләрне залдагы тамашачы тагын бер кат дәлилләде. Совет заманыннан популярлык казанган Ялла төркемен халык бүген дә яратып тыңлый. 30 ел буе популяр булган җырлар бер сулышта тыңлана. Ялла төркеме оешканга 63 ел. Шул еллардан бирле Фәрух Закиров аның алыштыргысы солисты. Ул тере тавышка җырлый. Киемнәреннән миллилек чагыла, сәхнә бизәлеше дә үзгә. Монда борынгы уен коралларына да өстенлек бирәләр. Заманча аранжировка белән эшкәртелгән җырларда төрки халык моңнары. Тамашачылар хитка әйләнгән җырларны тыңларга килүен яшерми. Бу безнең яшьлегебез инде, без аның җырлары белән үстек. Учкуду трекалоп синдуларның визит карточкасы иде. Хәзер менә әле татарчада җырлап җибәрде бит әле бәхеттә, шатлыктаны. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта шул җыр белән килдек монда. Учкуду трекалоца. Октябрь башында Ташкентта узган Рәшит Вахапов исемендәге фестивальнең гала концертында Фәрух Закировка Татарстанның халык артисты исеме бирелде.
Я в первую очередь это все воспринимаю как дань уважения моему народу. Мин әлеге бүлекне Үзбекстанда яшәүче үз халкыма, традицияләргә, мәдәниятебезгә ихтирам буларак кабул иттем. Бу зур дәрәҗә һәм шатлык. Президенту. Эту награду я вот так воспринимаю. Фарук Закиров киләчәктә репертуарын татар җырлары белән баетырга теләвен әйтә. Төрки халыкларының теле дә, мәдәнияте дә бер-берсенә охшаш. Ялла төркеме безнең беренче фестивальгә килде һәм безнең битен узган бер көн булды. Гала концертына шундалар бик әйбәт тәэсир калдырдылар. Алар тамашачыларны бик җылы кабул итте. Һәм бөтен тамашачылар мәхәббәтен күреп, быел аларның аерым концертларын, хәтта ки 4 шәһәрдә гастрольләрне оештырырга булдык. Ялла төркеме концертлары Шәриф базары фестиваленең үзенә күрә кадерле кичләре. Быел фестиваль 2нче мәртәбә үтә һәм узган елдан аермалы буларак 3нче көн дәвам итә. Монда төрки халыкларына түгел, төнчен илләрдән дә җырчылар, музыкантлар катнашты. Барлыгы 25 ил вәкилле чыгыш ясады. Фестиваль 27 көнне гала концерт белән тәмамланачак. Фәризә Мәҗитова, Гадел Бидибаев, Мамадыр каналы. Бүгінгі шундай яңалыклар иде, хәзер исә рекламадан соң Рәдис Гарипов сезгә һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Сәламәт булыгыз.